Яшлык спорт комплексы территориясына олысы кішісі жиылған еді. Шунысы сөйінішлі бұл шара елда көбірек үйгірішілеріні жия. Татарстан кроссы 2024 бүтін Россия үйгірі күні қысаларында ұзған yorışlarga үстен еуіп тұрған яңғырда қымаушаулық етмеді. Sport indul yaşauşu qanağı. Sport bilen şürülüne, onun teni selamet degen söz, hem teni selamet kişi indul şot motor etip, yaşayı motor etip işli degen söz. Men yugurga yaratam, lisey için yugurdim. Sport bilen dosmen, voleybol oynayım. Татарстан кроссы традицион елда үткәрелә торган ярышлар. Аларда профессионаллар да, спорт сөючеләр дә, җирлегебез кешеләре, мәктәп укучылары, студентлар, ветераннар, оешма һәм учреждение хезмәткәрләре актив катнаша. Именно спортом я начала заниматься с лета. Пока я была в Чувашии, я активно занималась бегом, бегала по стадиону по 3-4 километра в день. Сейчас я в последнее время 2 раза в неделю хожу в спортзал, занимаюсь в тренажерном зале, бегаю, отжимаюсь, приседаю. В общем, стараюсь вести здоровый образ жизни. Әлеге чараның максаты хезмәт ияләрен һәм укучы яшьләрне даими рәвештә физик культура һәм спорт белән шөгыльләнүгә җәлеп итү, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Урыннар егетләр һәм кызлар арасында аерым билгеләнде. Җиңүчеләргә районның яшьләр белән һәм спорт бүлегеннән мактау грамоталары, медальләр, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.